Хәйерле киш, безнең яшәй шулай курылган. Кыз баланы кичкенәдән кияуың яратмас дип кисәтеп, ир хатыны булырга әзерлиләр. Төшкән җиреңдә таш бул дип заталар. Кызым, сиңа әйтәм, киленем, син тыңла дип тәрбияне кайнана буларак дәвам итәләр. Татар гаиләләрендә мондый мөнәсәбәтләр бүген дә сакланамы? Әле замана килен кайнаналары яңа шагымыр итүне кулайрак күрәме? Студия без кунаклары белән шул хакта сөйләшербез. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмә билгесе. Бүген без инде килен кайнана мөнәсәбәтләре турында сөйләшербез. Менә игътибар иткәнегез бардыр инде. Килен йортка төшкәндә беренче булып аны кем каршы ала? Әлбәттә, бал май белән кайнана каршы ала һәм беренче теләкләрен дә нәкъ менә безнең икенче әниебез әйтә. Беренче көннән үк субординация билгеле. Ә менә тарих битләрен барласак, безнең килен кайнана образлары ничек сурәтләнгән? Миләүшә апа, сездән башлыйк әле. Тарихларга күз салсак, язучыларның әсәрләреннән күренгәнче, кайнана бик усал, килен бик юаш булып күренә. Бу инде әдәби әсәрне кешеләрнең күңеленә үтәрлек итеп язу мохитыннан килеп чыккандыр. Элеккеге вакытта да әйбәт кайналар да, тыңлаучы киленнәр дә булгандыр, булмаган түгелдер дип уйлыйм мин. Ә менә хәзер безнең заманалар бик тиз үзгәрә, техника заманасы, көнкүреш үзгәрә, яшәеш үзгәрә, ә кешеләр арасындагы мөнәсәбәт әтләр үзгәрми. Шунарга күрә менә без әгәр дә элеккеге безгә уйлап торырга кирәкме? Безгә язылган инде ислам канунларына таянып эшләсәк, гореф-гадәтләргә таянып яшәсәк, безнең бернинди куркырлык, кайнана килен куркырлык урын юктыр дип уйлыйм мин. Һәм тарих битләрен барласак, шуны күрәбез, алар күбесенчә бергә яшәгәннәр. Әби бабай, әти-әни һәм яшьләре бер йортта яшәгәннәр. Бүген исә фәлән йортка килен төште дигән сүзләрне без сирәк кенә ишетәбез. Һәм моңа яшьләр дә бик риза, кайната, кайналар да моңа каршы килми. Менә бүгенге кайнаналар без нинди, нинди үзгәреш кичергәннәр икән. Мөршидә ханым, сез инде безнең кайнана ролендә хәзер. Беренче улыгыз иләнде, икенче улыгыз әле мәктәптә укыйсыз. Икеләтә кайнана була торган кеше. Менә кайнаналар ничек үзгәрде? Менә кайнаналар ничек үзгәргәнен белмим. Мин элек ничек идем, хәзер дә шулай. Лаял карыйм, яңа кешегә дә, гаиләмә яңа килгән кешегә дә. Минем беләсезме, шуны әйтәсем килә. Менә ул тәрбиядән тора диделәр бит инде, төрлесе булган электә дип. Хәзер бит инде бар бер килен статусы, менә йортка килен төшә, аның статусы бар бер башка. Ул бит инде хәзер үлә бетә кер юмый кулы белән әйме. Анда иген урырга урак белән чыгып китми. Бөтен нәрсә көйләнгән заманча. Менә шуңа күрә ул ниләр дә менә без әдәби әсәрләрдә укып үскән, менә шушы Мәхмүт Галәү, Фатих Әмирханнарда укып үскән ул теге бишара кыз, менә без бит инде аларны мәктәптә җылы-җылы укыйык. Теге кайбер әлемен хәтерлим, 11-нче классларда, 10-нчы классларда укыганда кызлар әйтәдер, менә шыннан да шулы язмыш көтәм икән инде безне дип. Шул вакытта теге апалары инде кияүгә чыккан һәм өйгә кайтып бит инде сеңелләренә сөйлиләр, күрәмсең, шунда бер кыз гел әйтә торган иде, кайнананың аның яхшысыннан да кырзгын тавышы ишетелә дип. Шуңа күрә менә киленне аласың, менә безгә никах укыган мулла әйткән ие, менә шүлмәктә гөл үсеп утыра, шул шүлмәктәге гөлне аласың да икенче шүлмәккә утыртасың. Ул бит инде әгәр дә ки су сиеп тормасаң, кояшка куймасаң, ул суларга мөмкин. Шуңа күрә билгеле, менә Мөршидә апа, мен шуңа күрә киленне кабул итеп алганда да мин берничә ай күзәттем, яхшырак булырга теләдем. Аннарында теге жилкәгә менеп утырмасын өчен оборотларны үземнең кулга да алырга туры килде. Аллага шөкер, безнең улларыбыз айрым тора, шунсы да бик яхшы. Хәзерге заманда менә айрым торсыннар, акчагызны җәлләмәгез, айрым квартиралар алып бирергә тырышыгыз. Менә шундый фикер әйттегез, киленнәрдән бик күп эш хәзер төште. Чыннан да, элеккеге кебек инде бөтенесен карап, юып, ашатып, эшертеп, әле хәтерлисезме, идәннәрне теге пышак белән кыра-кыра юулар, алар китте. Бәлки киленнәрбез шуңа күрә дә азадыр дилә. Телләре ошыла. Әйе, телләре ошыла. Мин алай димәс идем, хәзер бит замана үзгәрә. Хәзер хатын-кызлар шундый акыллы, психологларга йөриләр, китаплар укыйлар.
деген границалар болорга тийиш деп деген болуп. А келин биле койнана темасы ул инде шундай эң популяр тема менен калса мүнөсөбөтлөрдө. А азыркы күндө келин келиндер кеше үзгөрдү мына. Келиндер үзгөрдү. Эйе, дүрүс айтасыз. Келиндер азыр усалыраак деп айтыймысың инде. Мына элек эгер де мисалан койнана шундай китапларда тискери образ болуп көрүнсө, азыр көбүрөөк инде өзү койнаналар тискери образ. Чүнки койнана бир айтса, келин сен коршуга ичине айты, көбүшүракта деп айтам мен. Мелекин мүнөсөбөттөрдүн түрлүсү була. Мында эң мөхими ораны саклап калырга ирин хакына. Мен менин шундай фикир, эгер де син гүмүр-гүмүргө ирин билен шулай ук яхшы мөнөсөбөттөрдә буласың килә икән, эни белән бигрәк тә инде эни белән яхшы мөнөсөбөттөрдә булырга тиеш. Чөнки ул гаиләдә бик мөһим. Менә конфликтлар бу конфликтларны бу мас булырга менә ничек дип әйтмисез? Алар бар инде, алар булганга тырышырга кирәк. Алар мәлекиналардан ничек тырышырга кирәк итергә. Элек дилә бик дөрес әйтте, элек кайнаналар тискәре образда элек койнаналар койнаналар килиндерни бийтсе, хәзер килиндер койнаналарны бийтә. Шулай бит инде. Була. Сездә ничек кирәк? Миңа калса, гомумән бөтен нәрсә әйттек, менә тәрбиядән тора дибеме. Беренче чиратта без һаман килин койнананы гына карамыйк әле, монда бит әле ир бар. Юкта туктагыз әле. Ир бар бит әле монда. Дин күзлегеннән дә гомумән мин әйтәм, иң беренче чиратта иләнгән ир-ат, ир-егет кеше үзесенә җаваплылык алырга тиеш гаиләсе өчен. Һәм беренче чиратта аны үстергән ана да үзеннән җибәрергә тиеш менә. Аны кан атасыннан чыгарырга тиеш. Ул мөстәкыйль ир тәрбияләргә тиеш. Ул тәрбияләүче әниләр дип әйтик инде. Әгәр дә ул һаман да аны үз астында тота икән, теге улым шулай эшлә, болай эшлә дип әйтеп тора икән, әлбәттә монда нәрсә яхшы нәрсә килеп чыкмаячак. Әгәр дә хатыны да гел аңа нәрсәдер әйтеп тора, әгәр шулай эшлек, болай эшлек дип, һәм ул аны гел хатын сүзеннән чыкмаса, шулай ук монда яхшы нәрсә килеп чыкмый. Шуңа күрә иратның үз фикере булырга тиеш. Ул әлбәттә инде менә ике ут арасында калырга тиеш, беренче тәне килергә тиеш ул араны. Ә моның өчен нәрсә бара кирәк? Моның үз сүзе булырга тиеш, үз фикере булырга тиеш, һәм үз исенә әйткәнемчә җаваплылык алырга тиеш. Ират кеше иң беренче чиратта. Әйтергә тиеш хатмада, әнием турында бер сүз дә әйтмә. Әйе, ул минем әнием нәрсә әйтсәң дә, әйе, ул мине үстергән, мине тудырган, син белмисең нәрсә күргән, ул әйе, яр чагындамы, бала чагындамы, яисә гомән, үзе киеүдә вакытта, аңа кайнанасы нәрсә күрсәң, син белмисең дип, һәм әлбәттә әнигә дә әйтергә кирәк. Бу минем хатыным, бу минем аны сойлап алдым, минем сойлаган хатынымны инде әйе хөрмәт итегез, яратыгыз дип. Ике хәзер 5 секунд. Ике бик мөһим әйбернегә тукталдың. Беренчесе ират роле. Без хәзрәттән аны сорашырбыз. Һәм тагын менә конкуренция дип әйтәң, менә хатын-кызлар ярыша башлый. Игътибар өчен ярыша башлый, бүлгәли башлыйлар ул мискин кияуны. Менә бу ярыш каян барлыкка килә? Аның сәбәпләре нидә? Султания апа. Нидә? Моның сәбәпләре әни кеше бит инде малайны үстерә. Уланың бәгыр җимеше иң яраткан кешесе. Иреннән дә якынрак күрә ул ир малайны. Әни кеше, дөрестән дә шулай. Һәм инде ул аны алай булырга тиеш түгел. Дөрес түгел, мин аны шуңа күрә әйтәм бит. Күп очракта шундый хәлләр була, күп очракта. Ул аны җибәрәсе килми, үзеннән икенче хатын кыз белән бүлешәсе килми. Кенчелек дигән нәрсә барлыкка килә. Минем 9 яшьлек малаем үсеп килә име, һәм мин сезнең сүзләр белән бик килешәм. Бер кай җибәрәсе килми, бер нинди кызга бирәсе килми. Әйе, әгәр дә инде малай иләнде икән, әнигә аның сайлаган хәләл җифетен кабул итә белергә кирәк. Һәм инде ике хатын-кыз арасында сөйләшү булырга кирәк. Аралашу, сөйләшү. Менә минем кызым кияүгә чыкты, ул кайнана белән торды, бергә тордылар. Иң әлегә инде. Мин мең рәхмәтле кызагыма, бик зирәк, акыллы хатын. Кадагыйым, ул малайның теге яхшы якларында, кимчилекле якларында аңлатып бирә белде. Малайның нәрсә яратканын, нәрсә яратмаганын, ничегерәк эшләргә алар уртага салып сөйләштеләр. Һәм дә инде мин кызга да әйттем, әгәр дә койнанаң белән матур торасың килсә, макта малайын дидем. Бер кайчан да яманларга ярамый малайларны. Койнана алдында, чөнки ул аның баласы, нинди генә булса да ул аның баласы. Һәр вакытта уртаклыкка килергә була. Килен белән кайнана арасында иратның роле нинди? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез.
kitap sözü söylemeğiz deyip bir kızı gına söyleştik reklamı vakitinde de bu Mürşide Hanım'ın sözleriydi. Biz duru efirde işleyibiz. Mürşide Hanım ne için kitap sözleri söyleyibiz? Psikolog kağına korşu etmekşi bula. Mene ol uz misalında eğitip kursette beyt. Ama lakin mında ol gına tügül biteli. Kız balanın da uzunun fikri var. Ol kile de bütün ol gaylenin bütün tradisyaların kabul ete. Etki kızını kın kim kabul eter? Ol kızının da canı var mıydı? Mından da Züleyha Ramanı iske düşe başladı. Ana da kimdir üstürgen? Ana da gailege kirgende alar anı sileşirgen. Ortağa salıp sileşirgen. Gırıf gadetler iki gailede iki türlü. Mine min kilişen bir nerse bilen. Eğer de ki sizin ulağız, mine bu sizin kiliniz bula, min bu kızga ilenen koytayken, mine ul kızını en iyi kişi de mine kabul ettiriyetiş. Mesela bizim ışırakta sümbülünü biz bütünümüz kabul ettik. Hatta ihtiyar da yarattı. Mina şundu işraktağına, ime, ul mina min yarattım da ilendim tügüleli. Ul bit gümürlük kişi, ul bit senin nesilinle devam ete. Mında nindidir tüge mehabbet olu söz elbette. Lakin mında okul bilen de iterge kerek. Çünkü senin nesil koldurasın, nindi balalar senden son kola, onsın da uylarga kerek. Yani Hazretke de söz birik, Hazret mine irat rolü deyip eytip uzdıq reklamağa kadar. İma şınan da kilin bilen koynan arasında türlü konfliktlar bulurga mümkün. Ul konfliktlar arasında kiyo kişige nerse işlerge belki deşmi kolu hayırlirektir. Ham kub işraqta iratlar şundi pozisyonu soylay. Deşmim alar anda uzları halitsin, uzları silersinler. Mine nişidiriz. Min hatta özümden eytir idim, tecrübe yağından. Aralaşı bulurğa deyiş, gailede. Hem eti yeninin tip vazifalarının birisi, iş vazifa var. Birinci matur kürkem isim birirgen, ikincisi terbiye birirgen, hem üçüncisi nekşuşu nikahlaşu, ilanışu meselesi durunda. Yani malay üzigine tügül, onarga buluşurğa kerek, izleşirge, tabuşurğa. Çünkü sen anı bilesin, nindi gaileden, bilişesin. Manda kildi de, ohoy, iltege nikah, kümsün sen tuktali, merfuğa mı, bibi halime mi, yeki Mariye mi? Yani da deyim, manda ulaşırga kerek birinciden. İkinciden, manda hürmet bulurğa deyiş. Bir-birini, benim tanış, ilenişken vaxtta, dostunun hatını, kilgen idi, hem şıpırtkını, kulağını, hatının bulaşak, yani yaş kilinin kulağına itti. Eğer de sen cennetli bulurğa tilesen, senin cennetin İringinin rizalığında. İringinin cenneti enisinin rizalığında. Şuna göre bu dünyada hem kilesi dünyada bahtlı bularak tilesen İringinin vazifasını üterge hem enisinin rizalığında bularğa tırışlık kürset, hizmetini kürset. Hem şulayık bir misal iske tüşüresim kile mecliste oturalar koynana, kilin hem koynana şunday bir ağır sorau bire malayına, yaratkan malayına, mine kimni kubrek yaratasın? Mine mi seni üstürgen, terbiyelegen, oşatkan, ışırtken eniğine? Bu kan mı bu? Ya ki şuşu yaş kilgen kızının kubrek yaratasın mı? Ya kimni kubrek yaratasın? Senin balalarını terbiyelegen, herkini kirlerini juup, ütükleb, seni korap tırgan, hatının ya ki eniğine mi? Bunda konflikt kirip şıkkan. Mınsın kubrek yaratan, mınsın ezrek deyip eğitip bulmay. Nişler gəyinde deyip, uylaşkan vaatta malay şuvay deyip eğitip. Enim seni bal kibik yaratan. Hatın seni tız kibik yaratan deyip eğitip koydu. Hatını ağız saldı, öpkeledi, yıl boyu seyreş meşe ege hatlı qaytıp bardılar. İndi ege kirib barğanda hatına eğitip, iki bizim de bal kibik yaratan deyip eğitsen eli anlaşırlar idi. Ama dilekin mini tuz kibik yarata, tuz ul ağu kibik sanala betinde, nişikinde şulay, hem malay şulay deyip eyti. Bal ul ağırtkan vaxtta kerek. Tuz ul her kinni, her rizikta kerek deyip eytkeş, kilin de şatlanıp, siyinip koydu. Manda indi münesebet bulurğa deyiş, hem bir-birsin hürmet eti bulurğa deyiş. Mana tuyni iske aldığız, Bulat, sen indi tuylarda kub işleysi. Mana aldanın kilinin, koynananın nindi ekenin bilip bulamı? Bilip bula, bilip bula, bilip bula. Mana nerseden şıgıp? Men alarga birgine soru berem, her vaqt mana munda aydagız koynana da bolsın, hem indi
Kız üstürgen, hani eytöşçü de biteriz. Bizde əbi deyilir. Eytöşçü deyilir. Söz yok tatarda. Onlarsın suşa deyilir. Biz tatarşalatıp tözçü. Bir sıra verim. Kişiye koşan kengeş, ikisini bastıram da şuan. Koşan kişiye kengeş verirler deyim. Allah'a der. Vallahi yok. Her tülese koysa kişiye koşan kengeş verirler. Kirek şapta. Ben kirek şapta versin şeşerek. Kimge kirek şapta? Ben onlara kirek şapta. Ben kim böyle onlara kirek şapta iken? Ben bilem kurup duran bir tane deyim. Sonra cevabınız dürüst tügül. Çünkü dürüst tügül indi bana. Dürüst tügül deyim. Anasın bir ersi etmiş, böyle kişi sırağın şapta kengeş verirler. Ben sırı var kengeşine. Ben şu vakitte bilirsin. Ben sıramasalar, kısılmağız da bilmeğiz de kengeşine deyim. Şöyle deyip, enilerine, de, oğlunu koynanağa da şöyle deyip, ben kurukmuşa, yüzlerine berip. Bütün konaklar da hoplap, eyyali, kulşavalar, ayı şulay şulay deyip. Çünkü anda kub eni mine eğitim bitindi. Ul üstergen enige ulu kadirli, kız üstergen enige kızı kadirli. Elbette min kadar kızlar kadirli, min iş kız üsterem. Bir sözde yok. Lakin, bunu da kabatlap eğitim. Yaşlar bir kaşanda, uzları indi. Kengeş sırarga, uyalarga tiyiş tügül. Ağır uşağı iken derseler bilmeyler. Barıp sırasınlar. Mene kabattan biz şul temaya koytabız. Oralaşırga, sileşirge kerek. Eğinde, eti yaniler, eğer sırağan şarapta dürüst kengeş birge tiyişler. Kısılarga tügül. Mene şul eşlesinler, bula eşlesinler, kürüp tıralarda. Oy, barıp şıkma bitindi bularının karaylı. Uzun eke bulan mı, yok mu lan uylap tırmay? Мен ике гайланы алсак, эми шул кыз үстергән гайла, кыз үстергән гайла һәм малай үстергән гайла. Малай үстергән гайләдә койнана түрдә, кыз үстергән гайләдә киявны үрмишә урындыкка да утырмыйлар, утыртмыйлар, эми. Ни өчен бездә менә шулай Миләүш апа? Bizde karaşlar iki türlü. Karaşlar iki türlü. Bizde mine terbiye. Balanı küçükne vakitinde terbiyelegende kız bilen malayını o iki türlü terbiyelerge gerek. Kızını terbiyelisin bir türlü malayını terbiyelisin. Emine tüşşü degen söz ne ettiniz siz? Min o sözünü gümümen de kabul etmeyeyim. Tatarda tüşşü degen söz yok. Ebi. Ebi. İli eni. Ol bilesiz mi? Kızının enisi ol bir hürmetli kişi. Koysa vakitte hürmetli bula ol. Tilin tıyıp, tığılmayca, çakırsalar kunakka varıp, çakırmağanda mine kilki köpük eyvit. Mine bu yaşayışının en matur bir ürünegi. Kızının iyinde sin, mine şundi bir ne var? Kız anası, ul anası gubernatör. Kız anası pısıp yatırdı. Bu grubi söz. Bu bir ağır söz. Evet. Mine bir tuyda şu söz ne etken idi. Alıp barucu. Mine, alıp barucu etken idi. Bir hatın tutundu. Nindi kısıp pısıp yatı bulsun deyip. Mine ol aileler taralıştılar. Evet. Miloş apa siz koynana. Koynana bulurga deyiş. Ulun da yaratsa. Ulu saylagan kişini kabul etse. Ulun diris terbiyelese. Ulu enisini aşagan kişini saylay. Bütün kişini saylamıyor. Eğer de oğluna dürüs terbiye bilsen küçükene vakitte, ol sen aşağıdan kişini saylay. İsin ol kilinini özünün kızından da yakın küresin. Mene özüne aşağıdan kız saylaydı beyti kızıma. Onları ikisi bir türlü bulabildi. Mesela koynana lider bulsa, kilin de lider bula. Mene anda soğuş başlanmıyor mu? Bir lider. Onlar siz bilgenimşe koynanağız bilen bir künde tuğansız. Neşi gerek idi münasebetleriniz? Bizning mine ul bula bit mine şu şundi bəxitli oçuraklıq diba etem min ana evit. Mine min koynanam bilen bir künde tuğan, min koynanam şikilli kişi. Mine min... Ağır bulmadı mısın? İki bir türlü biz kişi. Biz birge durmadık, ayırım tırdık. Nu minim koynanam bir akıllı kişiydi. Mine min de onun kibik bulurga tırışam. Min koynanamını min bir hürmet ettim. Mine mında minim irim in bəxitli kişidir diye buyurayım. Enisine aşağıdan hatın algan, ona Allah'ı teala turu kitireyinde, onu kişi yüzü saylap alalmay, o nikah bükküklerde yazıladı. Şunlarga göre, mene, koynananını hürmet itip yaşasın, bu miranlık gibi bara. Benim kilinim de eyvet buldu Allah'a şükür. Siz indi kitap sözleri silemediydiniz. Min koynanama eyvet bulganga göre, min onu yaratganga göre, kilinim de mini yarata, min de kilinimini yaratam. Şunlarga göre, malayın bəxitli bulsun diysen, bir dürüst ettiniz. Malayını yibərige kirek. Gül ite qastında tırgan malay, ul malay bulmay. Bizning İslam dininde de irad lider bulurga deyiş. Hazır malaylarını ite qastında ustırali. Mine bizimde bütün bizde koynanalarını maktarga, kilinlerini maktarga deyip jiyilsak da, bir provokasyon sırau dile. Eğer de mine akıllı, koynana akıllı, zirek bulmasa, nersi işlerge mine. Ul miskin kilinge ne işlerge koya bağlı. Motor itip bütün kişi sili, ideal şundi kartina. Ләкин менә шундый очраклар була, әйеме? Минем шәхсән минем түгел, минем дусларымның койнана шундый агрессия белән килененә ябыша. Ябыша, әйе. Яисә менә шундый очрак, мы бу турында инде сөйләштек.
ул малайын җибәрәсе килми. Монда инде вакытында теге сепарация булмаган инде психологлар әйтүенчә, ул малайын җибәрмәгән. Менә бу очракта нәрсә эшләргә? Миңа калса, хатын-кыз бу очракта менә шундый граница куярга тиеш. Син хәзер минем белән яшисең, ирне әйтергә тиеш, син минем белән яшисең. Koynana bilen yaxşı gına şunday münasibətdə durarğa konfliktə kirməskə, çünki koynana bilen konfliktə kirgə yaramay. Ol sənin irinin enisi. Onu hürmət itirgə kirək. Amma ləkin yaratırğa həm onun bilə aralaşırğa deyən söz tügül. Менә аралашу дигәннән без хәзер бүтәнебездә аралашырга кирәк. Әйе, менә аралашу дигәннән без хәзер бүтәнебездә әйтәбез, әле ярый аерым торалар, әле ярый аерым торалар. Ә элек бу бит инде норма булмаган. Хәзер мәсәлән, аерым тору бер хәл, ә менә аена бер тапкыр сөйләшүче, аена ике айга да ярты елга бер күрешүче гаиләләр дә бар. Безнең өчен әлегә ул норма түгел, ә бәлки киләчәктә норма булыр. Бу норма түгел, әлбәттә бу норма түгел, алай булырга тиеш түгел. Син шалтырат койнанаңа, хәлләрең ничек? Әнкәй монда койнанама ничек сәңгә дәшәсең? Шалтырат, әмма ләкин әгәр дә сез мөнәсәбәтләр яхшы түгел икән, Олар бүле тұру, яйсе енді... Мен ол мүнәсәбәтләрне яқшырту үшін ол келін нәрсе әшілі ол сіздің танышығыз. Менім шондай сұрау бересім келі. Әй, жауап бер әлі келі. Онда шондай ситуация, онда бір нәрсе де әшілетіп болмай. Бұла енді, бұла. Мұнда ир кішіге психологқа үрге керек. Мен шоңа көре әйтіп. Идеал вариантта ир кішіге психологқа үрге керек. Хәм психологларга йөрмәдек дигә әйбәт яшибез әле. Хаман шул бер проблема киләләр дә психолог дия башлыйлар. Менә сез карагыз, әгәр дә ки сез мин үземнең очрактан әйтәм, без яңа кешене гаиләбезгә кабул итәргә җыенабыз икән, име энәсеннән күзенә тикшергә кирәктер дип саный мин аны, чөнки ул әти әни тәрбиясе алган тигез гаиләдә булып үскән кеше кирәк. Нәрсә әйтсәгез дә, менә тигез гаиләдә тәрбияләгән кыз бала ул, ул икенче төрле. Менә койнана әйләдә тәрбияләнә. Койнана агай берне кара дип әйтсә, килен кара дип әйтергә тиешме? Ну шулай туры килгән мәсәлән, тигез гаиләдә ишток клише куйырган мин хәзер бу кешегә, все, син аңа кияүгә чыкмаска, ул ул бит инде ул да бәхетлергә, бәхетле булырга. Ну койнана белән кыстак тел нигә таба алмыйсың ул? Менә шунсы кызык мен. Бер хәзрәттә шулай ук мисал бар. Килен килде, Хазрат ди, безнең бит инде билгеле ислам дине юлында аерылыша да алмый ул. Талак да бирә алмый, ир кеше бирә, яки казый янына, кем казый хазрат янына килеп, үз авырлыгын койнана белән авыр хәлдә булуын сирәп җибәрә. Хазрат аңлый, бу инде сыры берәр дуга юк микән? Араларны ныгыта торган, койнана белән матур мөнәсәбәттә яшәтә торган. Хәзрәт икесенең дә гаебе бар икәнлеген аңлады. Кайнананын да, киленнин да. Әйе, бар ди бер дуга. Бар ди. Менә шушы дуганы язып бирә. Һәр көнне иртәнге намазга хәтле торып, ул дуганы укысан, ул вакытта эшли. Әйе. Әмма дә ләкин дуганың икенче ягы бар. Иртүк торып, ризыкларын әзерләп, кайнанаңа 40 көн дәверендә син иң матур, иң ямьле, йомшак сүзләр әйтергә тиешсең. Ансы булмаса, ул вакытта булмый. Әйе, шуннан да 40 көн дәверендә Авырлык белән булса да, иртүк, иртәнге намазга хәтле йокының иң тәмле вакытында уянып, тәмле ризыклар әзерләп, идә җыештырып, әйе, дуга кабул булсын дип эшләде һәм иң кызыгы Без дә менә шул ноктада сезнең белән саубуллашырга мәҗбүр. Әйе, әнти әниләребезгә караган күк, койнаналарыбызга, койнаталарыбызга да яхшы карашта булыйк дигән теләктә саубуллашабыз, таянырлык та һәр вакыт бар. Рәхмәт.